Казан Федераль университетінің филология һәм мәдәниет ара коммуникациялар институтында төрле дәүләтләрнең консуллыклары, вәкиллекләре белән хезмәттәшлек итү күркәм гадәткә әйләнде. Шулай ук Татарстан Республикасының халыклар дуслыгы йорты белән дә элемтәләр көннән-көн ныгый. Шушы арада Татарстан Республикасы Азәрбайҗаннарының төбәк иҗтимагый оешмасы белән берлектә симпозиум үткәрелде. Кардәш халыкларның әнә шулай җыелып сөйләшүе үзе бер гомер. Әлеге фәнни чараның төп максаты уртак диярлек шагыйребез Низами Ганҗави иҗатын барлауга багышланган. Симпозиумда Азербайҗан диаспорасы катнаша, Азербайҗаннан килгән журналистлар бар, Азербайҗаннан онлайн галимнәр катнашачак, Төркиядән галимнәр катнашачак. Һәм әлбәттә инде безнең филология һәм мәдәният ара багланышлар институты галимнәре, профессорлары, студентлары катнаша. Студентлар тарафыннан Низами Ганҗавиның татарча, русча, азербайҗанча шигырьләре укылачак. Низами иҗатын өйрәнүче галимнәр фикеренчә, Ганҗави бәхетле яшәүче җәмгыять турында хыяллана, үз әсәрләрендә шуның модельләрен тәкъдим итә. Шулай ук һәр әсәрендә диярлек хатын-кыз азатлыгы мәсьәләсен калкытып куя. Нәфис затларны ирләр белән тигез күрә, хәтта Ширин, Нуршәбә образларын тудырып, аларны акыллырак та итеп сурәтли. Бәхет җырчысының туган ягында иҗаты һәр даим өйрәнелә. Аның исемен йөрткән аерым институт эшли. Türk dünyasında rolü onun çok olup, Tatarlar da, Tatar yazıcılar da onun. Nizami Ганҗави büyük şahıs. Onun eserleri Azerbaycan edebiyatının gına түгел, bütün Türkiye dünya kazanışı, zor hazinesi. Şul isepten Tatar yazıcılarına da onun icatı nık tesir etken. Abdullah Tokay şiirlerinde de Nizami yığıntısı şağıla. Ул Зөләйхәләр вә Ләйләләр кеби булса матур дип яза Габдулла Тукай Тәүбә вә Гафу үтенү шигырендә. Сөю утында янганын яшерер өчен кызык гашыйк шигырен Мәҗнүн тәхәллүсе белән бастыра. Әдәбият белгече Хатип Миңнеулов аны үзебезнеке һәр хәлдә борынгы татар әдәбияты үсешенә Низами иҗаты йогынтысы зур булган дип саный. Tatar dünyasında Nizami üzümüzdeki gibi. Biz onu münasuşundan iliklikten bizim evi babalarımız onu okugan, onu originalda, anasının tercümelerde şuşunda yazılan, öğrengen. Hem onun buna bizge tege Kissa Yusuf'umuzga tesiri Muhammed Yarga, hem onun indi münasuşu tesiri onun ikinci payım Hüsrev Şirin negizinde bizim Altın Urdanın büyük şairi Kutup indi 1342 yılda üzerinin Hüsrev Şirin eserini yazar. Sanat кителгән әсәрләр Низаминың Хәмсә китабына тупланган. Серләр хәзинәсе, Хөсрәү вә Ширин, Ләйлә вә Мәҗнүн, Җиде гүзәл, Искәндәрнамәне берләштергән әлеге җыентыкны ул 30 еллап иҗат итә. Искәндәрнамә поэмасының күчерелмәләре Татарстан Милли музей фондларында Казан университеты фәнни китапханәсендә саклана. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.